Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. Жер кишәрлекләре буенча үзгәрешләр. Сүз вакытлы статусына ия булган жер кишәрлекләр турында барам. Исерек килеш рульга утырган Әлмәтле. Муса Жәл иҗатын сөючеләр турында Гомумән патриот булырга өйрәтә. бүгенге чыгарылышта сөйләшәкбез. Татарстан Росреестры һәм кадастр палатасы хәбәр иткәнчә, Татарстанда 25 мең жер кишәрлеге кадастр исәбеннән төшерелергә мөмкин. 2022 елның 1 мартыннан вакытлы статуслы жер кишәрлекләре кадастр исәбеннән алыначак һәм архивка әйләнәчәк. Мондый объектларның хуҗаларына жер участогын төзү процедурасын яңадан узарга туры киләчәк. Тулырак алдагы материалда. Татарстан Росреестры быел жер кишәрлекләре милекчеләренә, жер кишәрлекләренә булган документларына игътибар итүләрен сорыйм. Шунда күп кенә гражданнар үз участокларын тулы рәвештә рәсмиләштермәгән. Сүз вакытлы статусына ия булган жер кишәрлекләр турында барам. Гамәлдәге законнар буенча әлеге жер кишәрлекләренең хуҗалары 2022 елның 1 мартына кадәр хокукларны рәсмиләштерү процедурасын төгәлләргә тиеш. Әлеге датаны узганнан соң жер кишәрлекләре архив статусына әйләнәчәк һәм участокны кадастр исәбеннән алачаклар. Хәзерге вакытта Татарстанда бердәм күчемсез милек дәүләт реестры мәгълүматлары буенча вакытлы статусына ия 25 мең жер кишәрлеге исәпләнә. Бу ни дигән сүз? 2008 елның 1 мартыннан 2017 елның 1 гыйнварына кадәр вакытлы статус дәүләт кадастр исәбенә куелган, әмма аларга карата хокуклар теркәлмәгән жер кишәрлекләренә бирелде. Күчемсез милекне дәүләт теркәвенә алу турында 2005 елның 13 июлендәге 218 номерлы федераль закон кабул ителүгә бәйле рәвештә 2017 елның 1 гыйнварыннан үз көченә кергән вакытлы статус жер кишәрлекләренә бүтән бирелми. Шул ук вакытта югарыда күрсәтелгән закон нигезләмәләре күчерү турында нормада бар. Ул жер кишәрлекләре хуҗаларына 2022 елның 1 мартына кадәр хокукларны рәсмиләштерү процедурасын тәмамларга мөмкинлек бирә. Архив статусы нәрсәне аңлата? Асылда архив объектының статусын үзгәртү объектның кадастр исәбеннән төшерелүе турында сөйли. Әмма архив статусын бирү тиешле характеристикалары булган жер участогы яңадан формалаша алмый. По действующему законодательству срок бесплатной приватизации садовых земельных участков Гамәлдәге закон буенча бакча җирләрен бушлай хосусыйлаштыру вакыты быелның 1 мартында тәмамлана. Ягъни республикада яшәүчеләрнең жер участогы урнашу урыны буенча башкарма комитетка аны милеккә бушлай бирү өчен 1 айдан да азрак вакыт калган. Әгәр бу срок озайтылмаса, 1 марттан жер кишәрлеген сатып алырга туры киләчәк. То с 1 марта земельный участок придется выкупать. Жер участогының статусын түбәндәгечә аныкларга мөмкин. ЕГРНнан үземтәдә жер кишәрлегенең статусы турында белешмәләрне тикшереп, Росреестрның ачык кадастр картасы сервисыннан файдаланып, дәүләт хезмәтләре порталы аша яки күп функциональ үзәк офисында күчемсез милек объекты турында ЕГРНнан үземтәгә заказ биреп. Шәхси ярдәмче хуҗалыклар республиканың азык-төлек иминлеген тәэмин итү өчен дә, шулай ук авыл тормышын саклап калу өчен дә мөһим сектор. Бу хакта Әлмәткә эш визиты вакытында Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аеруча басым ясап әйтте. Өстәвенә төрле дәрәҗәдәге дәүләт программалары эшләп килә һәм алардан файдаланмауда дөрес булмас иде. Мисал өчен, быел Татарстанда шәхси ярдәмче хуҗалыкларга ярдәм итүгә 418 миллион сум акча юнәлдереләчәк. Узган ел субсидияләр күләме 403 миллион 700 мең сумнан артык булган. Аларны 50 570 шәхси ярдәмче хуҗалык алган. Сыер һәм кәҗәләрне тотуга субсидия алучылар 48 387 шәхси ярдәмче хуҗалык булган. Бу елга әлеге максатларга 350 миллион сум акча салынган. Айрым алганда бер сыер асраучы хуҗалыкка 2000 сум, 2 сыер тотуга 3000, 3 сыер тотучыга 4000 сум акча планлаштырылган. Түләүләр һәр сыерга 300 сум өстәмә субсидия, ветеринария чаралары үткәрелгән шартларда 500 сумга башкарыла. Калабызда юл куркынычсызлыгы профилактикасы дәвам итә. Әлмәт юхиди бүлеге хезмәткәрләре куркынычсызлык каешын куллану мөһимлеген ассызыклау максатыннан кабат юлларга чыкты. Автомобильгә утырганда каешларны эләктерү мәҗбүри, ә кечкенә пассажирларны махсус утыргычларда йөртергә кирәк. Акциядә катнашучылар автомобильчеләргә бу хакта сөйләде, ә кагыйдә бузучыларны андыйлар Алтау булды административ җаваплылыкка тарттылар. Шулай ук дәүләт хезмәтләре порталыннан куллану өстенлекләрен дә аңлаттылар. Әлмәтлегә рульга исерек килеш утырган өчен 3 ел срок яный. Шәһәр судында шундый эш каралды. Как относитесь к содеянному? Вы расскажете? Ты еще раз расскажешь.
Бу кыссаның башы булайрак. Хөкем ителүче Тихоновкада яши. Өйдә аңа күңелсез булып китә. Түбән Мактамага кадәр арайрак түгел дип, шунда барып кайтмакчы була. Тик юлда аны юл патруль хезмәте экипажы каршы ала. Часов 1 минуту 28 декабря 2021 года был освидетельствован инспектором ДПС на состояние алкогольного опьянения при помощи технических средств измерения алкоголя. Хөкем ителүче гаепләнүчеләр эскәмиясендә беренче тапкыр гына утырмый. Айнык булмаган килеш руль артына утырган өчен хөкем ителүенә 3 елда үтмәгән. Ул эш ябылуга 1 ай калган була әле. Шуңа да хөкем ителүче эшне аерым тәртиптә карау турында үтенә. На тот момент защитником консультировались, вам разъяснили, что такое особый порядок? Сорау алынучы үз гаебен тулысынча таныса, ул иң катгый җәзадан котыла. Тик бу аны тулысынча акламый. Сказал, ты еще уже раскаялся, вообще больше за руль не сяду, ни в коем случае. И прошу строго не судить. Бу сүзләрне ул беренче тапкыр гына әйтми инде. Бу хакта дәүләт гаепләүчесе гаепләнүченең исенә төшерде. Я глупость не делаю, находить исправление не стоит, заслуживает наказание только в виде реального лишения свободы. В связи с этим прошу назначить наказание в виде 1 года лишения свободы. Яклаучы як йомшартучы хәлләргә игътибар итүне сорый. Отличница характеризуется удовлетворительно, на учетах не состоит, к содеянному раскаивается, как пояснил, ухаживает за престарелым родственником. Суд эшнең барлык шартларын исәпкә алып, үз карарын чыгарды. Назначить наказание в виде лишения свободы сроком 8 месяцев с отбыванием наказания в колонии поселения с лишением права заниматься деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами, сроком 4 года. Согласно статье 75 приемом УКФ. Ике якында суд карарына шикаят бирү өчен вакыты бар. Алсамирова, Тимур Туманов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Герой шагыйрь Муса Жәлилнең тууына 116 ел булды. Аны Әлмәт җәмәгатьчелеге билгеләп үтте. Алсамирова калабызда урнаштырылган Жәлил бюсты янында булып, шигырь сөючеләр белән аралашып кайтты. Колабызда шулай Муса Жәлил һәйкәле бар. Аның иҗатын яратучылар, батырлыгына дан сөючеләр шушында һәр ел сайын җыелалар. Бу юлда һәйкәл янында шагыйрь иҗатын зурлап килүчеләр күп иде. Араларында шигырь сөйләүче яшьләр булу аеруча сөендерә. Авыл яна, шәфәк нуры булып, уйный күктә янгын шәүләсе. Диләрә Ибраһимова Әлмәт шәһәренең 20 мәктәбенең 9 сыйныфында укый. Муса Жәлилнең шигырьләрен аеруча яратып сөйлим ди. Аның шигырьләре, алар ничектер менә күңелдә ниндидер бер хисне тудыра, ниндидер тормышка мәхәббәт тудыра. Менә мин кеше алдында шигырьләр сөйләргә бик яратам. Диләрә Сыман Муса Жәлил иҗатына битараф булмаган укучы кыз-егетләр шәһәребезнең татар теле мөгаллимнәре тырышлыгы. Аның иҗатында табигатькә мөнәсәбәт тә бар. Аның иҗатында кешеләргә булган хөрмәт тә бар. Менә бер үгет шигырендә мәсәлән, үзеңнән соң гомрең калсын янып маяк булып дип юкка әйтми бит улаймы, үзеңнән соң килгән буынга дип. Менә шундый шигырьләр. Аннары ышанма шигыре, кемдә нинди сүз әйтсә сүзгә ышанма, үз күзеңә ышан дигән кебек шуның шикелле. Гомумән патриот булырга өйрәтә. Гомумән илне сөяргә, халыкка менә һәр вакытта яхшылык белән җавап бирергә өйрәтә аның иҗаты. Татарның горур улы үзенең шигырьләре фашист концлагерларында алып барган үрнәк батырлыгы белән тарихыбызга кирип калган бийик шәхес. Аның шигырьләре укылганда каһарман калдырган эз югалмас. Алсамирова, Тимур Туманов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Актүбәдә ат чабышлары узды. Актүбә республикада бер лидер сымак инде. Әлмәттә грек-рим көрәше буенча район беренчелеге үтте. Такой ажиотаж, такой шум, крики, интриги, так сказать, такие. Шәһәребезнең имамнары дөрес итеп намаз укыда ярышты. Хәзрәтләре менә алар эш урынны алдылар. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. 11-12 февральдә Актүбә ат спорты мәктәбендә Татнефть компаниясының кышкы кубогына ат спорты ярышлары узды. Анда Нырлат, Бөгелмә, Яршалы, Казан шәһәрләреннән килгән катнашучылар көч сынашты. Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина тулырак. Ярышлар ат спортын үстерү, иң көчле спортчыларны һәм атларны ачыклау, спорт осталыгын һәм сәламәт яшәү рәвешен арттыру максатыннан үткәрелә. Бу конкурс выездки инде бер 15 еллык инде аның турында без монда белүчеләр бик аз иде. Менә хәер менә Актүбә республикада бер лидер сымак инде. Әлеге ярышларда дистанцияны узу вакыты һәм элементларны башкару чисталыгы да бәяләнә. Ел сайын Татнефть компаниясе призларына иң яхшы җайдаклар көч сынаша.
Конечно, это спортивный праздник, где Бу зур спорт бәйрәме, катнашучылар өчен дә, тамашачы өчен дә мавыктыргыч чара. Кагыйдә буларак, ат спорты белән шөгыльләнүче балаларда атка мәхәббәт, дисциплина, җиңүгә омтылыш кебек уңай сыйфатлар тәрбияләнә. Чараны оештыручы Татнефть компаниясе бүләкләүләргә дә зур игътибар биргән. 3нче урынны алган атка яшел розетка тапшырыла, 2нче урынга зәңгәр, ә 1нче урынга кызыл розетка тапшырыла. Мондый чаралар ел сайын үткәрелә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны сәламләп, алда уңышлар теләде. Татнефть компаниясенә районда ат спортын үстерүдә күрсәткән ярдәме өчен рәхмәт белдерде. Ат спортын бик тә яраталар. Монда инде безнең Актүбәдән генә түгел, Азнакай, Карабаш, икенче авыллардан килеп шөгыльләнәләр. Бүген инде 100дән артык бала йөри шушы спортка. Һәм инде уңышларыбыз да бар. Быелгы ярышларда Татарстанның иң яхшы 6 мәктәбеннән 40 спортчы катнаша. Алар арасында Актүбә, Чаллы, Бөгелмә, Әлмәт, Алабуга һәм Нурлат ат спорты мәктәпләре бар. А мне с детства очень нравились лошади. Очень давно хотела заняться этим, не было школы. И вот я узнала от подруги и начала заниматься. Татнефть ярдәме белән төзелгән заманча манежда тамаша карарга җанатарлар да шактый җыелган иде. Максатым шундый, малаем атлар күрәсе килә диде дә, звонить итеп сорадым да кайчан булганын. Менә балаларны алып килдем бүген. Ат спорты белән шөгыльләнү өчен бөтен кагыйдәләрне белү бик сак эш итү зарур. Хәтта кечкенә генә хатада күңелсезлеккә китерергә мөмкин. Адель ат өстендә йөргән вакытта җәрәхәтләнә, әмма спорттан баш тартмый. Ул үзендә рух көче һәм җиңүгә омтылыш сизә. Мин Актүбә бистәсендә яшим. Инде 12 яшемнән ат спорты мәктәбендә шөгыльләнәм. Әти-әнием миңа ат сатып алдылар. Мин конкурс буенча күп ярышларда катнаштым. Россия күләмендә шулай ук халыкара ярышларда чыгыш ясаганым бар. Кызганычка каршы җитди травма алды. Беренче ярдәм күрсәткәне өчен спорт мәктәбе хезмәткәрләренә, шулай ук улыбызга ярдәм кулы сузган өчен Татнефть компаниясенә чиксез рәхмәтемне җиткерәм. Татнефть компаниясе тарафыннан Адель һәм аның әнисенә санаторийга юллама тапшырылды. Люди, которые занимаются спортом, они всегда очень мужественные и целеустремленные, они по жизни вот такие. Турнирда кечкенәләр дә катнашты. Алар пони белән чыгыш ясадылар. Иң кечкенә спортчыга нибары 7 яшь иде. Ярыш 2 көн дәвам итте. Җиңүчеләргә кубоклар, дипломнар һәм медальләр тапшырылды. Киләчәктә алар бөтен Россия ярышларында катнашачак. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Актүбәдә узган ярышларда җиңүчеләр арасында Әлмәттән Агдалия Саттарова да бар. Аңа 12 яшь, ул калабызның ат спорты мәктәбе спортчысы. Беренче урын алган кыз белән без якыннан танышып кайттык. Агдалия Саттарованы беренче урынга алып килгән дусты Покоритель Лок исемле йортта. Үзе акыллы, үзе булдыклы һәм тыңлаучан ат белән Агдалия тиз арада дуслашып киткән. Хайваннарны кечкенәдән яратса да, ат спорты мәктәбендә туташ күптән түгел шөгыльләнә. Шулай да ярышларда катнаша башлаган инде. Конным спортом я занимаюсь только 2 года назад, а вообще... Ат спорты белән 2 ел шөгыльләнәм. Атларны яратам. 3 яшьтән үк аларга тартыла башладым һәм күземне алардан ала алмый идем. Тәүлек буе атлар янәшәсендә буласым килде. 24/7. Агдалиядән айырмалы буларак, Катя биредә инде 6нчы ел. Бер вакыт экскурсияга килеп атларга гашык булып кайта һәм шуннан бирле шөгыльләнә дә башлый. Татнефть компаниясе кышка кубогына уздырылган ярышлар аның өчен дә иң зурысы. Человек было достаточно много, конкуренция тоже была сложная. Но в итоге мы проехали все чисто, справились и заняли первое место. Ну вообще у меня было 2 старта, которые были татнефтьские, именно на Кубок Победы. И одни были по выездке, а другие были по конкуру. Барлыгы Әлмәтнең ат спорты мәктәбе спортчылары Актүбәдә узган Татнефть компаниясе ярышларыннан 13 медаль алып кайта. Шуларның 7-се алтын, 4 көмеш һәм 2 бронза медальләр. Мы участвовали в соревнованиях в зимнем кубке ПАО «Татнефть» по конному спорту. Безнең спортчылар югары дәрәҗәдә чыгыш ясады һәм Әлмәт ат спорты мәктәбе данын яклады. Мондый ярышларда катнашу мөмкинлеге өчен Татнефть компаниясенә рәхмәт әйтәсе килә. Нефтьчеләр уздырган ярышларда балалар зур теләк белән катнаша. Безгә югары дәрәҗәдәге оештыру ошый. То, что они проводят такие соревнования, наши дети с большим желанием там участвуют, и нам очень нравится организация на высшем уровне. Әлмәт ат спорты мәктәбе спортчыларны гына үстереп калмый, биредә вакытны рәхәт уздыру өчен дә мөмкинлекләр тудырылган. Алардан без дә файдаланасы иттек.
Бу Дамирхан ул Әлмәтнең ат спорты мәктәбендә инде 5 ел үзен җайда итеп хис итәргә теләгән һәркем килеп, шушындый атларда йөреп карарга мөмкин. Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбенең беренче Олимпия статусын алган бүлеге грек-рим көрәше. Безнең мәктәпне илебездә дә, аннан читтә дә беләләр. Безнең Европа чемпионнары ил җыелма команда составына керүче көрәшчеләр бар. Һәр югары нәтиҗә артында бирешми алга бару теләге тора. Әлмәт районы беренчелегендәге җиңүләр республика, Россия һәм дөнья күләм ярышларга юл ача. Калабызда узган ярышлардан репортаж әнә шул хакта. Әлмәт районының грек-рим көрәше буенча беренчелегендә шәһәребезнең төрле спорт залларында шөгыльләнүче 2009-2010 елгы үсмерләре катнашты. Ярышлар балаларны үстерә, спортчы итеп тәрбияли. Шуңа мондый чараларны Олимпия резервы спорт мәктәбе һәм Туше федерациясе еш үткәрергә тырыша. Район беренчелегендә балалар разрядларда үти. Мы стараемся постоянно проводить для детей вот это мероприятие. Балалар өчен гел ярышлар уздырырга тырышабыз. Гадәттә спорт юлына басучылар гына һәм башлангыч этапта гына чыгыш ясаучы балалар катнаша. Шуңа күрә монда шау-шу дуслар өчен җан ату. 10 яшьлек Рамис Мадмаров быел гына грек-рим көрәшенә килгән. Моңа кадәр ул 3 ел бокс белән шөгыльләнгән. Укырга ярата, гел бишлегә генә укый торган Рамис спортчы карьерасы турында әлегә уйламый, үзе өчен шөгыльләнә. Можно стать гибким, и здесь весело. Здесь много друзей я нашла, разучил новые приемы. Рамазан Халиков исә алга таба спортта үсәргә тели, олимпиада катнашу хакында хыяллана. Я занимаюсь уже чуть больше 7 лет, и я участвовала на первенствах Татарстана и практически всегда занимаю призовые места. Грек-рим көрәше белән шөгыльләнү бары тик иратларга гына хас. Шуңа күрә әлеге спорт түрендә хатын-кызлар гелдә юк. Грек-рим көрәше буенча үткәрелүче ярышларда бары тик иратлар гына катнаша. Олимпия уеннарымы, район беренчелегеме кызлар әлеге спортта юк. Кайсы гына ярышларны алсаң да хөкемдарларсыз булмый. Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбе тренерларының берсе Борис Юлтимиров. Олимпия уеннары халыкара ярышларны хөкем итә алучы кеше. Ул республикабызда бердән-бер. Россиядә алар нибары 3. Келәмгә 10 яшьтә баса. Көрәшчедән тренер хөкемдарга әйләнгән 47 яшьлек иратның 37 елы шушы мәктәп белән бәйле. Ну, служу я уже более 20 лет. Судьей международной категории. 20 елдан артык мен хөкемдар. 2009 елдан халыкара класслы. Анда үз категорияләре бар. Халыкара класслы хөкемдар башта 3-нче, аннан 2-нче, 1-нче категория ала. Иң югарысы бүгенге көндә Олимпия категориясе. Вторая категория, первая и самая высшая это вот олимпийская категория на данный момент. Район беренчелегендә 13 спортчы беренче урын алды. 13 авырлык категориясе буенча 12 икенче, 23 3нче урын. Җиңүчеләр исемлегендә 48 кеше. Алар республика ярышларында калабыздан яклаячак. Әлмәт шәһәренең 14 имамы дөрес итеп намаз укуда ярышты. Шара Агросәнәгать поселогының Нурлы мәчетендә үтте. Бәйге шартлары буенча имамнар Хәнәфи мәзһәбе буенча 2 рәкъәт иртәнге намазны дөрес итеп үткәрергә тиеш булдылар. Җиңүчеләр белән безнең иҗат төркеме дә аралашты. Мөселман кешесе көнгә 5 тапкыр намаз укырга тиеш. Бу фарыз гамәл булып санала. Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан Хәнәфи мәзһәбе буенча намаз уку тәртибе расланган. Бу бөтен мәчет мәхәлләрдә намаз бер төрле дөрес итеп укылсын өчен кирәк. Ират кеше намазны мәчеттә җәмәгать белән бергә укыса, аның өчен савап 27 тапкыр арта. Бу турыда Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләрендә әйтелә. Җәмәгать намазлары имам артыннан укыла. Шуның өчен имамнарның намазны дөрес итеп укулары аеруча мөһим. Хәнәфи мәзһәбе безнең өчен асыл булган мәзһәб, чөнки безнең төбәктә шушы мәзһәб буенча безнең борын бабайларыбыз элекелектән укып килгәннәр. Шуңа күрә әлбәттә башка мәзһәбләрне хөрмәт итсәк тә, шушы мәзһәб мәктәбе, ягъни Хәнәфи мәзһәбе мәктәбе буенча әлбәттә барырга тиеш. Әгәр дә төрле мәчетләрдә төрлечә укый башласалар, ягъни яңа дингә килгән кеше шуңа карап нәфрәт уянырга мөмкин, кешегә тискәре йогынты барлыкка килергә мөмкин. Әлеге бәйгенең махсус кунагы Казан шәһәренең баш мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин. Ул имамнарга бәя бирүче комиссияны җитәкләде. Жюри комментны дөрес итеп әйтүгә, намазны ният кылуга, шулай ук тәсбих тарту, Аллаһны зурлауга һәм мактауга, намазны дуга кылып тәмамлауга бәя бирде.
Әлмәт мөхтәсибәтенең менә шундый яңа хәзерге телгә дә әйткәндә ноу-хауларына без куанабыз. Әлмәттәге булган бу уңайлы тәҗрибәне Татарстан буенча тиражлаштырырга ният булса, әлбәттә без аны тиражлау өчен бу тәҗрибәне кулланачакбыз дип саныйм. Birinci урынга Түбән Моктаманың Марс мәчете имамы Әмир хәзрәт Госманов, икенче урынга беренче мәхәллә имамы Нияз хәзрәт Минсабиров, өченче урынга Бегаш мәчет имам урынбасары Разиф хәзрәт Фәтхуллин лаек дип табылды. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сингатуллин әлеге имамнарның яшьләр өчен үрнәк булуын билгеләп үтте. Мин үзем шәхсән мөхтәсиб буларак һәм казый буларак шу төбәкнең имамнарыннан бик канәгать. Менә әлхәмдүлилләh бүген шул ук Моктама, шул ук беренче мәхәллә һәм шул вакытта Бигәш хәзрәтләре менә алар 3 урынны алдылар. Һәм инде калган хәзрәтләреннән бик канәгать, Алла разый булсын, үзләренең эшләрен күрсәттеләр, намазларын күрсәттеләр. Хәнәфи мәзһәбе буенча дөрес дип намаз уку бәйгеләре алга таба мәхәллә кешеләре Әлмәт районындагы авыл мәчетләре имамнары арасында үткәреләчәк дип көтелә. Алсу Амирова, Инҗи Хәсәншин, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.